Şehirde tuğup üsken Zülfet jinx sızganıp üz yazmışın oğul bilen beylerge niyetlegen. Anın oğul tırmışın yaratuğı balaşaktan kile iken. Şuna da ikilenip tırmağın haner saylar vakı jitke şisti oğul hujalığı texnikumuna uqırga kirgen. Kıyı adamlar bilen fermerlik işine tutungan. Türlü направлениеде эшлейм мен. Ал десем, 6 сыйырыбыз бар, 15 сарыгыбыз, 80-ге ишетерлегенде дуңгызыбыз бар, свиноматкалар да инде шунда, тавуклар да бар. Исән сау теләсә, кышны чыгалсак инде, яз көне инде расширяться уйлыйбыз. Элек бире дә буш ташланды ферма булган Хамидуллиннар аны төзекләндереп, тирлек асрарлы хәлгә җиткергәннәр. Зөлфәтнең монда җитди эшкә җиң сызганып тотынуын әтисе Зәкиуллага да хуплаган. Тагын бер 40 сыерларга исәбез бар, бузаулар, сарыклар, казлар да инде теләсә. Исән сау булсак. Кормысында сатып туры килде. Реконструкцияда фермада сырга туры килде. Тирләрен дә пайтырга битенде. Урнаштырырга эшләргә кирәк. Фермерлек хуҗалыгын ачып йөрә уйлагачтан без ярдәм итәргә уйладык кадерле тоже. Ничек булса башлап җибәргә бит инде, аларны күтәрергә ничек. Абрыскины кичкенә авыл биредә яшәүче берничә кеше өчен гаилә фермасында эш урыны булдырылган. И рабочие места есть. Эш урыны бар, хезмәт хакын үз вакытында бирәләр. Бик әйбәт авыл кешесе өчен. Без авылда үстек тирлек карый беләбез. Знаем, как поросят кормить. Авыл хуҗалыгы тармагын үстерү хыялы белән яши Зөлфәт. Иң мөһиме сыйфатлы продукция җитештерү ди ул. Тирлекне үстерүгә түгел, аны үстергә дә авыр, конечно, аны бит әле реализовать итәргә дә кирәк. Итендә, сөтендә дигәндәй. Зөлфәт алга таба шәхси хуҗалыкларны үстерү максатына бирелә торган ташламалы кредитны алып, малларын баш санын тагын да арттырырга ниятли. Авылларны гаилә фермалары саклап калачагына ышанып яши ул.